Безнең 20-30, кайсы агачлар 30 кило бирде уже. Бу эшмәкәрләре дәүләт шиннарының алма бакчасы бу. Бер төптән 30 килограмм алма җыеп алалар. 2019 елның көзендә 8 гектар җирдә яңа утырткан алмагачлар җимеш бирә башлаган. Ул чакта яңа эш башлаган фермер бүгенгә кадәр 100 тонна алма җыеп алу турында хыялланган гына була. Бүген ул тормышка ашкан. Җыеп алынган алмалар кышын әйбәт саклана һәм аларга сорау зур булуы ачыклана. Былтыр 100 тонналап алма җыйдык, Аллага шөкер. Берсе дә калмады. Тирә-юннән сатып алып бетерделәр. 8 гектар бакча янына тагын 16 гектар алмагач бакчасы утырткан дәүләт шиннар. Алмагачтан кала кура җиләге белән бакча җиләге дә пешә. Беренче үсентеләрне Италиядән сатып алган булалар. Хәзер аларны үзләре дә үстерергә өйрәнгән. Тамчылап су сибү системасы Европадан кертелә икән. Авырлыклар булыр инде. Без инде фермер кеше. Төрле вакытлар булды. Инде әйтеп булмый гел авырлыклар дип инде. Нинди генә караңгы төннәр булса да ул иртәгәсе мотор иттереп таң ата. Дәүләт шиннар Россиянең башка фермерлар белән тыгыз элемтәдә эшли. Алма агачы үсентеләрен Саратовтагы питомниктан сатып алалар. Үзләре кура җиләге, бакча җиләге үсентеләрен башка җирләргә сата һәм җимеш үстерү тәҗрибәсе белән бүлешәләр. Моны белеп алуга татар авыллары эшмәкәрләре җыенына килүчеләр хезмәттәшлек итәргә әзерлеген белдерә. Без тоже авыл караганда шулай ясага без кели, үзебезнең уебыз бар, авылга, халыкка бераз эш шикелле бирегә сат кебек уйлап торабыз, Алла теләсә. Буаның от фермеры Раил Хисамов та эшмәкәрләр җыенына килүчеләр белән тәҗрибә уртаклашты. 2015 елда грантка 12 от алган була. Хәзер 60 баш. Терлек азыгында үзләре әзерли, итен дә үзләре эшкәртеп казылык ясап саталар. Санкциялар җиле аларга тимәгән. Продукциягә сорау артыр дип өметләнәләр. 100-150 башка арттырсак, мин инде планлаштырып торам. Кумыс белән заниматься итәргә, бездә инде тоже кумысны тоже бераз генә шөгыльләнә башладылар. Файдасын тоже, наверное, халык сизәдер. Кумысын создавать итәргә. Базарда ихтыяҗ артачагын күздә тотып, җитештерүне арттыру теләге һәрберсендә бар. Чуашиядән бәрәңге үстерүчеләр дә күбрәк утыртып, күбрәк җыеп алырга ниятли. Импортны япканга күрә, без уйлыйбыз бәрәңгене һәм башка яшелчәләрне үстерергә. Шундый планнарыбыз бар. Казылык ясаучы Пазюковлар да айга 7 тонна түгел күбрәк эшләргә җыена. Үстерүне артырга планнарыбыз бар. Безнең откормочный площадкабыз бар әзрәк. Убойный цех, колбасный цех үзебезнеке. Шулда эшлибез инде, эшкәртәбез. Аена каяда бер 7-8 тонна колбаса ясыйбыз, эшкәртәбез. Әтә сатабыз. 10 тонна асна җибәрәбез. Яңа сынаулар чорында илне азык-төлек белән тәэмин итү бурычы авыл эшмәкәрләренә дә төшә. Алар әле ризык белән генә тәэмин итеп калмыйча, татар авылларын яшәтүче дә. Сез бит кемнәндер ярдәм көтмисез, үзегез үрнәк булып ярдәм күрсәтәсез. Менә ул мәчетләребез авылларда, ул мәктәпләребез, ул биналарыбыз, алар барсы да сезнең хезмәт белән, сезнең кебек менә эшмәкәрләр белә алар күтәрелә. Татар авыллары эшмәкәрләренең һәрберсе продукцияны үзләре җитештерә, үзләре эшкәртә һәм үзләре сата булып чыкты. Бер эшмәкәрнең җире дә, эшкәртү цехы да, кибетләре дә бар. Кемдер җитештергәне икенче берәү сату очраклары аз. Алда икътисади санкциялар, логистика кыенлыклары аркасында сынау очыра. Шуңа берләшү кирәк икәнен алар яхшы аңлый. Тик әлегә андый проектлар сирәк. Күрәсең, бу киләчәк планнар. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.